Габдулла Тукай Кышкы кич. Кызык сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә. Җылы өйдә утырасыз, якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һичкайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына, рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә, Әнкәңнең сөйләгәнен әкият берлә. Тышта исен ачы җилләр, тусын карлар, Өй түбәсе салоннары килсен тар-мар. Сулыктан очар кошлар оча алмассың, Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар? Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт, Һәркемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, Ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк, Өши бите, борыннары, Үлми калса, яхшы алар салкынлыктан, Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Ошый калса сезгә шушындый ярлылар, Яшьле күзле моңганлылар вә зарлылар, Яшь балалар, аларны сез яратыгыз, Җылы сүзләр итеп сөеп юатыгыз.